Узган атына парламентарийлар өчен вакыйгаларга бай булды. Татарстан парламентына киләсе елга һәм 2024-2025 елларның план чорына республика бюджеты турында закон проекты килде. Парламент депутатлары Ижевск мәктәбендәге фаҗига нәтиҗәсендә һәлак булганнарның туганнарына кайгырту белдерделәр. Фәрит Мөхәммәтшин Лаиш мәктәпләренең берсендә куркынычсызлыкны оештыру белән танышты. Бу һәм башка вакыйгалар турында парламент хәбәрләре белән Гөлназ Ибраһимова таныштыра. Документны профильле комитетларга тапшырдылар. Тиздән Дәүләт Советында республиканың төп финанс законы буенча фикер алышы башлана. Финанс министрлыгы тарафыннан бюджетның керем һәм чыгым өлешләрен билгеләү, шул исәптән республиканың зур предприятиеләре белән берлектә күп эш башкарылды. Профильле парламент комитеты рәисе Леонид Якунин билгеләп үткәнчә, керемнәр һәм чыгымнар күләме фаразланган күрсәткечләр белән чагыштырганда арткан. Республика парламентарийлары Дәүләт Советының көзге сессиясын башлап җибәрде. Көн тәртибендә 30-дан артык мәсьәлә каралды. Төп закон проектлары турында без узган атнада сөйләгән идек. Балык булмаганнарның күзәтүчесез булуы, аларның хокук бозуларын кисәтү турындагы доклад та мөһим иде. Доклад белән вице-премьер Ләйлә Фазлыева чыкты. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин республикада узган елда мәгарифне үстерү программаларының ничек гамәлгә ашырылуы турында сөйләде. Республикада 1500-дән артык проблемалы гаилә теркәлгән, аларда 3252 бала тәрбияләнә. Ата-аналар алкоголь кулланучы 700-дән артык гаилә исәптә тора. Бу юнәлештә эш нәтиҗәлелеген арттыру өчен гаиләләрне саклау максатыннан республикада аеклык ноктасы проекты тормышка ашырыла. Ләйлә Фазлыева балаларның һәм яшүсмерләрнең үз-үзләренә кул салуын кисәтүне балык булмаганнар эшләре комиссияләре өчен иң җитди мәсьәлә дип атады. Статистика саннары куркынычлы. За 8 месяцев текущего года в республике произошло 14 законченных случаев суицида и более 60 попыток. Вчерашний день также ознаменован одним из суицидов в Республике Татарстан несовершеннолетнего. Стоит обратить ваше внимание на следующее. 9 подростков из 14 проживали в полных семьях, 5 в неполных. 13 семей из 14 абсолютно точно всеми субъектами профилактики оцениваются как благополучные. И только одна семья находилась в социально опасном положении. 3 подростка были в благополучных семьях, но вместе с тем стояли на профилактическом учете в подразделениях. Конечно, эта работа, повторюсь, находясь на особом контроле комиссии, также дополнительно контролируется прокуратурой Республики Татарстан. Премьер-министр урынбасары фикеренчә, үз-үзенә кул салу омтылышлары санын киметү өчен мәктәп хезмәткәрләрен тиешле тәртип билгеләрен һәм факторларын таныту форматына өйрәтү зарур. Ата-аналар да моңа мохтаҗ. Ләйлә Фазлыева билгеләп үткәнчә, гадәттән тыш хәлләрнең һәр очрагы ачыкланырга тиеш, ә кайбер учреждениеләрдә абруйны төшермәс өчен мондый очракларны яшереп калырга тырышканнар. Парламентарийлар мәгариф үсеше программаларын гамәлгә ашыруның барышы турында мәгълүмат тыңлады. Аны мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин тәкъдим итте. Узган ел мәгариф һәм фән министрлыгы гражданнарына арзан һәм уңайлы торак коммуналь хезмәтләр белән тәэмин итү, мәгарифне үстерү, Россия Федерациясенең фәнни-технологик үсеше федераль программаларын тормышка ашыруда катнашкан. Шулай ук телләрне саклау һәм өйрәнү, мәгарифне үстерү һәм талантлар белән идарә итү буенча 3 республика программасы бар. Планнар күп. Министр аларны тәкъдим итте, депутатларның сорауларына җавап бирде. Парламентарийлар өчен узган атна киеренке булды. Депутатлар Ижевск мәктәбендәге фаҗига нәтиҗәсендә һәлак булганнарның туганнарының кайгыларын уртаклашты. Фәрит Мөхәммәтшин Лаишның бер мәктәбендә иминлек чараларын булдыру тәҗрибәсе белән танышты. Татарстанның халык шагыйре 5 чакрылыш Дәүләт Советы депутаты Разил Вәлиев юбилеена багышланган тантаналы кичәдә катнашты. Парламент рәисе Татарстан Конституциясенең 30 еллыгына багышланган халыкара юридик форумда булды. Танылган кунаклар арасында Россия хөкүмәтенең югары суд инстанцияләрендәге вәкаләтле вәкиле Михаил Борщевский, закон чыгару һәм чагыштырма хукук белеме институты директоры Талия Хәбриева бар. Фикер алышулар темасы хукукка хукук дип билгеләнде. 2 көнлек форумда экспертлар чыгыш ясый, мәгариф, фән, инновацияләр һәм бизнес мәсьәләләре буенча ачык дискуссияләр уза. Республика президенты сәламләвен Дәүләт Советы рәисе игълан итте. Фәрит Мөхәммәтшин Казан юридик мәктәбенә
билгеләренең айрым әһәмиятен билгеләде. Нәкъ менә безнең хукук белгечләре 300 ел элек авыр сәяси шартларда Татарстанның яңа конституциясе нормаларын әзерләгән. Biz gururlanabız, özümüzün менә шундай әзер булган юристларыбыз, Казан университеттан чыкканнары, бүгенге галимнәребез, монда эшләүчеләр, алар иҗтимагый үзәгебездә безнең үзенең өлешен кертәләр. Менә мотор иттереп, форумны үткәреп, нинди нәтиҗәләр, нинди тагын ярдәм итәргә бу вакытта халкыбызга, Россиягә, Татарстаныбызга алар уртага салып сөйләнә торган, әйтә торган, күтәрелә торган мәсьәләләр булыр дип ышанам һәм үзебезнең Россия Федерация бердәмлеген саклап, күп милләтле халкыбызның бердәмлеген, хукукларын саклап, моторны иттереп киләчәктә дә яшәргә исәп. Лаишта Татарстан халыклары ассамблеясы советының күчмә утырышы узды. Этномәдәни күптөрлелек, миграцион процесслар, дәүләт милли сәясәтен гамәлгә ашыру сөйләшүнең төп темалары шулар иде. Лаиш халкы якташлары күренекле әдип Россиянең беренче юстиция министры Гавриил Державин белән хаклы рәвештә горурлана. Кунакларны беренче чиратта туган як тарихы һәм Державин музейлары белән таныштырдылар. Һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Күп милләтле районның мәдәни үрнәкләрен карадылар. Әле яңарак кына таҗиклар һәм үзбәкләр үз милли мәдәни автономияләрен оештырган. Фәрит Мөхәммәтшин төрле милләт вәкилләренең Ак калфак оешмасының эшчәнлеген, рус мәдәниятенең каравон, шулай ук Сабантуй һәм Нәүрүз бәйрәмнәрен күркәм узуын билгеләп үтте. Халык белән очрашырга кирәк. Менә үзебезнең хөкүмәт әгъзалары, депутатлар төрле уровеньда да алар халык белән очрашып, менә шушы ситуацияны аңлатканнан соң, халык менә бүген Лаиш районында халык белән очраштык. Халык аңлый. Авыр замана, ләкин әтиләр, бабайлар андый авыр заманаларны башлардан үткәргәннәр.